ақ шатыр. Кең далада желли ақ шатыр. Шатыр тирәсендә кылгандыр. Иртән ирауга киткәндә еп-яшь хатындыга кылгандыр. Кылганнарны йомшак тибрәтеп агып китте җыру тавышы. Хатын җырлый, җитез лашынның әкренәйде канат кагышы. Ташка менеп баскан яшь шәйран, кымшамый да уйыптан тора. Яшь шәйранны җилләр иркәли, урман эчләрендә моң тора. Казан тирәсендә кайнаша ак яулыклы гүзәл сөмбелә. Уян шулпасына хуш исле, төрле тәмләткечләр сибелә. Чибәркәйнең читек астыннан шишмә тибеп чыгар шикелле. Алкасына кунган пәрәвез, борын эче шак-шак сипкелле. Авада йөргән чибәр яшь ирне, яшь хатынның җыры чакыра. Кайтыра учы, атын шаулар, гөрләшерләр ап-ак чатырда. Алар бәлки минем бик ерак әбием һәм бабам булгандыр. Төшләремә кергән чатырга җир җиләгисе тулгандыр.